10 көн дәвамында барган хәйрия марафоны төгәлләнде. Халык бердәмлегендә илнең көче дип исемләнгән чара махсус хәрби операциядәге егетләргә һәм Лисичанск халкына ярдәм йөзеннән оештырылды. Марафонга нәтиҗә ясалган көндә энергетик мәдәният йорты каршында хәйрия ярминкәсе дә эшләде. Сәүдә нокталарында мәктәп укучылары, студентлар әзерләгән кул эшләнмәләре сатылды. Реализуем товар, который предоставили жители нашего города, школы, детские сады. Они все принесли там в ДТТ, и мы сегодня организовали эту ярмарку продажу. Хәйрия ярминкәсендә шулай ук шәхси ярдәмче хуҗалыклар, авыл җирлекләре дә үз продукцияләрен тәкъдим иттеләр. Һәр кайсының күңелендә бер теләк, изге ният. Мин бу ярминкәдә бик теләп катнашырга булдым. Чөнки бүген сатылудан кергән акчалар безнең илнең тынычлыгы өчен борчылучы, анда катнашучы солдатларыбыз өчен ярдәм булып барачак. Илдәге вәзгыятькә битараф булмаган зәйлеләр ярминкәдән ашыга кирәк яра калды. Нина Веселованың балачагы сугыш елларына туры килгән. Хәзер менә илебез киләчәге өчен борчылам ди. Поддерживаю, всей душой поддерживаю, потому что я ребенок войны, и я знаю, что грозит. Хәйрия марафоны рәхмәт сүзләре, концерт номерлары белән тәмамланды. Зәй халкының бердәм булуын, ярдәм җыю эшендә активлык күрсәтүче оешмаларны район башлыгы да билгеләп үтте. Я уверяю вас о том, что все те виды поддержки, которые, есть в Татарстане, в целом в России, они работают у нас в Заинске. Я еще раз благодарю и большое спасибо, низкий поклон заинцам за поддержку, за то, что мы вместе, за то, что мы идем к нашей общей победе. Игелекле эштә катнашкан зәйлеләр аерым хөрмәтләнде. Марафон зәй халкының бердәм, изге күңелле булуын дәлилләде. Адилә Борханова, Денис Сыпатов, Зәй хәбәрләре.